Исәнмесез, дуслар! Шоу без тапшыруын башлап җибәрәбез. Бүген тапшыруның алып баручысы мин Гөлназ Сәфәрова һәм күреп торасыз безнең кайда икәнлегебезне. Исәнме, Мәскәү! Мәскәү безне каршы ал! Бүген биредә, әлеге шәһәрдә, Кремль дәүләт сараеның концертлар залында Татар җыры фестиваленең 5 еллык юбилей гала-концерты узачак. Әлеге концертта катнашырга дип без татар эстрадасының иң күркәм, танылган, затлы җырчыларын җыеп, туплап алып килдек. Араларында мэтрлар Хәния Фәрхи, Айдар Галимов, э, Салават Фәтхетдинов, Гүзәл Уразова, Раяз Фасыхов һәм башкалар да бар. Һәм инде әлбәттә, э, тагын бик күп танылган җырчыларны сез э, бер сәхнәдә күрә алачаксыз. Һәм әлеге гала-концерттан видеорепортаж бары тик безнең тапшыруда гына. Шулай ук махсус кунак буларак безнең фестивалебездә Голос балалар проекты финалисты Сәидә Мөхәммәтҗанова да чыгыш ясаячак. Инде барысы, барысы, барысы турында без концертлар залына кергәч сөйләшербез. Әлегә әйдәгез әзрәк кенә Мәскәүне күзәтик. Бүген 11 апрель һәм без Кремль дәүләт сараеның концертлар залында. Мәскәүдә быел татар җыры фестивале инде 5 тапкыр узачак. Бүген без сезнең гример бүлмәләренә дә алып керербез һәм инде җырчылардан интервьюлар да алырбыз. Тик менә минем вакытым инде чыгып бара һәм кем Фирдүс, Фирдүс тукта әле. Сәлам. Исәнмесез. Хәлләрең? Әйбәт. Син ничәнче тапкыр чыгыш ясыйсың татар җырында? Бөтенесен куш. Уфаны да куш, Мәскәүне дә куш, Казанны да куш. Унау. Тәҗрибә бар. Фирдүс, тот микрофонны, бар гример бүлмәләренә, ә мин сәхнәгә чыгам. Гөлназ, мин киенмәгән дә бит әле, жуынмаган, кырынмаган. Хәзер киенерсең, жуынырсың. Нәрсә булды инде бу? Исәнмесез, телевизор караучылар. Сезнең белән шоу-без тапшыруын алып бара. Мин Фирдүс Тямаев. Мин бүген чыгыш ясарга тиеш. Киттек. Э, сезгә сез менә беренче бүлекне карадыгыз. Э, нәрсәсе белән ошады? Э, кайсы артистлар ошады? Син ошады. Юк, мин ярар, миннән кала тагын нинди артистлар ошады? Кем безгә ошады? Иркә. Да? Да, Ландыш. Менә бүгенге көндә концертка күбрәк хатын-кызлар килә. Дөрес бит? Егетләр бик җырмый концертка. Менә сез бүген концертта күрәм, менә егетләрне күрәм. Чыннан да бүгенге залда ир-атлар да бик күп. Бу шатландырды. Э, сезгә быелгы татар җыры ошадымы? Э, теләп килдегезме? Әллә хатыныгыз гына сөйрәп китердеме? Юк, теләп килдек. Теләп килдек. Яратып килдегезме? Да. Э, ошадымы? Ошады. Әле беренче бүлек кенә барды, ошадымы? Да. Менә минем каршымда Татарстаннан күчеп, бүгенге көндә Мәскәүдә яшәп, эшләп ятучы бер гаиләне таптым. Актаныш ягыннан һәм Әлмәт якларыннан. Менә бу э, татар җыры проектында сез э, э, нәрсә үзгәртер идегез? Ниләр күрер идегез? Белмим дә инде, бада яхшы булды. Ә, нинди артистларны сез бүген теләп карарга килдегез? Иркәгә. Иркә ошадымы? Ошады бик. Матурмы? Матур җырлый. Менә бөтенесе чыгып берәр-берәр җыр җырладылар. Ә, ничәне җырласыннар? Бернеме, әллә җитәме, бердәме, өчәрнеме, дүртәрнеме? Өчне. Өчне. Бөтенесе. Бөтенесе. TMTV каналына берәр теләк әйтегез әле. Нинди теләк әйтим? Уңышлыклар телим. Иҗади эшләрендә һәрбер уңышлыклар телим. Концертларыгыз бик ошый, елда киләбез. Татар җырына елда киләбез. Бик ошый безгә. Э, яратасызмы концертлар? Бигрәк яратам. Татар җырларын яратасызмы? Да. Ә, сезнең балаларыгыз бүгенге көндә татар җырлары тыңлыйлармы? Тыңлыйлар. Э, нәрсәдән тора? Сез өйрәтеп үстердегезме, әллә үзләре теләпме? Үзем өйрәттем, конечно, но үзләре дә тели. Э, сез э, теләп килдегезме, э, или кунакка гына килдегезме, или яшисезме? Яшибез. Без күптәннән яшибез Мәскәүдә. Мәскәү ничек? Мәскәү бик яхшы. Мәскәү татарлары белән аралашып була? Без һәрвакыт аралашабыз. Менә татар җыры баеганнан баеп бара, сезгә ошыймы? Ошый, бик ошый, бик ошый. Без җырны яратабыз. Без үзебез дә җырлыйбыз табыннарда. Бик матур. Ошый. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар сезгә. Сезнең бу тальян ничәнче елгы дип әйтимме, каян килде бу тальян? Шуны гына сорыйм әле. Тальянның мастеры Зидияр Мөхәйәров дигән кеше, безнең Башкортстанның Тәтешле районында туып үскән кеше инде ул, удмурт кешесе. Шуның белән Чаллыда яшәдек инде без, 10 ел күршеләр булып. Шунда ул ясыйдыр, мин инде аның гармуннарын сатып йөридер, менә миңа да ясап калдырды. Бик күп зур хуҗаларга да без аны бүләк иттек инде. Менә шул абзыйның соңгы эшләреннән берсе инде бу тальян. Аның Бу фәнәбой бәясез, бәясез. Бу теге Страдивари, Амати скрипкалары кебек әйбер дип әйтәм инде мин моны. Моның менә биш регистр бар аның, менә бөтенесе дә эшлиләр алар. Тальянда бит инде регистр юк инде, менә шул. Бу абзый шуларны ясап бик матур итеп эшләп утырадыр инде. Фәнәбой, озак тотмыйм, сыздыр әле берне. Шулай дисәң, давай. Өч балалы әни булу ничегрәк, авырмы, җиңеп буламы? Менә әйт әле әзрәк. Ничек әйтим инде, Фирдүс? Синдә үзеңдә дә бер бала бар бит әле хәзер, бер малаең бар. Бездә өчәү. Шуңа карамастан һәрбер бала үзенә игътибар таләп итә һәм һәрбер балага тәрбия бирергә кирәк. Үзенчә. Аңа тәрбияне бирер өчен вакыт кирәк. Һәм менә шушы вакытың булса, әлбәттә, син җиңел дияр идең. Әмма ләкин вакыт беребезгә дә җитми бу көнне. Сиңа да, миңа да җитми. Шуңа күрә авыррак сүзем дә юк. Һәрвакыт менә бала караган кешегә Алла ярдәм бирсен дип әйтәм. Әниләребез булыша инде күбрәк. Әниләребезгә Аллаһ Тәгалә озын гомерләр бирсен, саулык, сәламәтлек бирсен. Гомумән менә бала караган кешегә мин һәрвакыт, һәрдаим сабырлык сорыйм. Өч бала булгач бит җир бирә диләр. Сез әле алдыгызмы җирне, планнар бармы, төзергәме? Юк инде барыбер менә җыр-җыр белән, концерт-концерт белән барыбер бит әле балаларны кайгыртасың, киләчәкне кайгыртасың. Менә шулай бит инде. Әйе, менә бала туа икән, үз бала, һәрбер бала үз ризыгы белән туа, ансын без аңлыйбыз. Әмма ләкин шул ук вакытта әти-әни һәрвакыт борчыла баланың киләчәге турында, ничек яшәр, белем бирергә, әлбәттә, ул безнең бурыч. Һәм балалар яхшы яшәсеннәр дип һәрбер әти-әни теледер. Без дә шуны телибез, шуңа күрә өченче балага җир бирәбез дип сертификат әле алмадым, бирәбез диделәр инде. Икенчесенә инде безнең шулай ук бирделәр менә шушы сертификатны. Әле ансын да кулланмадык. Кулланырбыз, Алла теләсә, аның да җае чыгар дип торабыз инде. Менә һәрберсенә инде фатир эшләсәк, Алла бирсә, җир булса инде, мин уйлыйм, без аларга берәр нәрсә эшләрбез дип. Без әлегә Айфара төркеме бүлмәсендә. Айфара төркеменә килгәндә, алар бердән-бер төркем, егетләрдән җыелган шундый кызларны шаштырган, шаккаттырган егетләр. Дустым, нәрсә хәлләр? Әле генә чыгыш ясадың Ак каен җыры белән. Бу җырга минем уем буенча бер 15 еллар бардыр. 15 ел гына түгел инде. Ну, 22, 23 тирәсе. Шулай ук. Аннан менә сезнең тиздән Пирамидада концерт. Концерт үтә, Алла теләсә. Мин анда Ай, Фара дип шулай иттереп реклама бирәләр. Быелгы концертыгызга килгәндә яңалыклар бармы, сюрпризлар бармы, тамашачыны ни белән кызыксындырырга җыенасыз? Кызыксындырырга дип, ну, без шаккаттырырга гомумән яратабыз инде, конечно, анда. Берәр нинди теге зур кунак чакырып анда, или же менә быел инде кунаклар булмаса да, все-таки э, сәхнә ничектер үзенчәлекле бер бизәлеш белән ничектер шаккаттырырга тырышабыз инде. Барып чыкса, алай тырышабыз, эшлибез пока шуның өстендә. Әле бөтен әйбер әзер түгел, шуңа күрә әзрәк Пирамида менә башка залларга караганда иң кыйбатлы заллар дип атала. Менә э, шуңа күрә финанс мәсьәләләренә ярдәм итүчеләр бармы, спонсорлар бармы, әллә үзегез кешегез белән түгелме? Ул теге финанс ярдәм дигәннән без андай әйберне вообще теге никкә кулланган юк, и безгә эләккән юк андай әйберне. Ул нәрсә икәнен без аны белмибез. Шуңа күрә иң кыйбат заллар дип, кыйбатка карап торып булмый, шул кыйбатлыкка карап билет бәясен дә куясың инде аны. Шулай итеп теге үз көчеңә карап инде. И марканы да төшерергә ярамый бит, шулай итеп все-таки яхшы. Ә, димәк, мин филармония белән Уникста куйгач, әле минем марка әз. Ансын, ансын уже үзең карыйсың. Рәхмәт, дустым, рәхмәт. Менә күрдегезме? Менә сезнең каршыгызда бик кыйбатлы маркалы җырчы Айфара төркеме басып тора. Шакира, дустым, сиңа уңышлар. Э, сине бик җылы кабул иттеләр. Э, э, синең концертларың уңышлы үтсен. Рәхмәт. Рәхмәт. Күңелегезгә ятмаган артистлар бармы? Әйтегез әле дөресен. Бар. Мәнсез, мәгънәсез артистлар бик күп. Э, беләсезме, шундыйлар бар. Урысча әйтсәк, ничего святого нет. Синең менә мин бүген э, теге урысча әйтсәк, действующая артистка мин, әйме? Минем үзем чыгарган җырларым бар. Үземнең репертуардан төшмәгән җырларым бар. Шуларны эзәүсез, сораусыз сәхнәгә алып чыгып җырлыйлар, әле аны җиренә җиткереп җырлый алмыйлар. Беләсеңме? Әле менә Бүгенге көнне дә әйттем әле берсенә, менә шушындый положение дип. Разве шулай була? Җырчы булып сәхнәгә менгәнсең икән, синең үз репертуарың булырга тиеш. Кеше репертуары белән кеше чыга икән, бер кайчан да халык алдында үсәлми. Ә ул Хәмдүнә апа, менә сезнең репертуар белән чыкса, сезнең өчен горурлык түгелме ул? Җиренә җиткереп җырласалар, булыр иде. Ни, чәченә, теге йотлыга чәченә җырласалар, Ачу килә. Җырны бозалар. Ана кире сүзнең мәгънәсен аңламыйлар. Хатын-кыз авызыннан җырлана торган сүзләрне ирләр җырлый. Уйлап кара, бернинди логика юк күбесендә. Менә карагыз әле, карагыз, карагыз. Монда фотога төшәләр. Кем белән фотога төшәләр? Кем белән? Кем белән? Таныдыгызмы? Әйдә, мин дә төшим әле. Мин дә микрофонны куйым әле. Вот. Моны миңа җибәрсең әле. Финал җырында күрдем, сез э, эшегез өч төрле тавыш э, телдә җырладыгыз. Э, берсе урыс телендә, берсе ялгышмасам инглиз телендә һәм син Гарәпчә. Менә шу гарәпчә теле дигәннән, э, син алдан белә идеңме гарәпчә э, тел, э, гарәпчә җырларны, әллә син шул арада өйрәндеңме? Юк, мин шул арада өйрәндем. Мин гарәпчә тел белмим. Әти миңа ни тәрҗемәсен әйтте урысча. Менә бу гарәпчә дә тәрҗемәсен миңа электрон буенча җибәрде. Һәм мин Сәми Йосыфны тыңлап, менә бу Аллилуйяны иде. Әйе, әйе. Мин Сәми Йосыф буенча өйрәндем гарәп телендә җырларга. Бик авыр. Дөресен әйтәм, синең каушаулык юк иде. Или мин сизмәдемме? Юк, бар иде, бар иде минем каушаулык. Бар иде, ул минем тавышта да сизелде. Мин үзем аны сиздем караганда. Мин үземне видеодан карар, телевизордан карарга яратмыйм. Ләкин монда мин карадым һәм үзем Выводлар ясадым. Татар җырына карата менә сезнең уйларыгыз ничек? Конкурслар бик күп бит, ләкин татар җырында бит менә күп артистлардан өлкән артистлардан да, яшь артистлардан да сорадым. Төрле фикерләр төрле. Кемдер әйтә, баянга күбрәк җырлар булсын, кемдер алай, кемдер болай. Менә сезнең фикерегез ничек? Ул беренче мин ул фикерне ишеттем Ибушевтан, Георгий Ибушев әйтте, менә болындагы чәчәкләр күпме, җырлар да төрле булырга тиеш, җырчылар да бик күп булыр, төрлесеннән булырга тиеш. Шуңа күрә монда бүген менә тыңлап торабыз. Филүс Кагиров классиканы да җырлый, эстраданы да менә дигән. Салаватыбыз бар, бердән-бер кабатланмас. Яшьләребез бар. Бүген Сәидә чыкты. Бик әйбәт, төрлесеннән, төрлесеннән. Фирдүс Тимаев та ничә гына мишәрләрне биетте бүген, кычкырттырды. Шулай булсын. Кемдер халыкчан, халык үзе дип карап утыра, үзен дип әйтеп, халык арасыннан чыккан җырчыларыбыз бар. Без, без Салават белән икәү шулай халык арасыннан чыккан җырчыларыбыз дип саныйм мин үзебезне. Без хәзер столовый э, кафега менәбез. Анда күп кенә җырчылар Салават абый булырга тиеш. Сүксә сүгәр, мактаса мактар киттек. Салават абый, исәнмесез. Хөрмәтле телевизор караучылар, менә сәхнә артында бер тормыш, э, сәхнә алдында бер тормыш дип бу Салават абый безгә һәрвакытта да шушы сүзне әйтә. Салават абый, э, беренчедән исәнмесез, ничек кәефләрегез? Сау булыгыз. Ничек килеп җиттегез? Ничек килеп җиттек дип. Ничек кайтырга белмим хәзер. Иртәгә концерт, бүген кайтырга кирәк. Менә бөтен бөтен проблема шул. Салават абый, бер генә сорау бирәм дә, Мәскәү тамашачысы белән Казан тамашачысы аерыламы, юкмы? Җир белән күк. Бүген дә татарлар, монда мишәрләр. Аерма шул. Икесе ике бер халык, икесе ике э, ни? Икесе икесе ике контингент. Казан белән бере белән чагыштырырга ярамый. Бу дөрес әйбер түгел. Казан булырга тиеш бөтен җирдә вне конкурса. Сәясәттә дә, сәнгатьтә дә, мәдәнияттә дә Казанны кертмәгез бернигә дә, бер списокка да, бер рейтингка да. Казан Казан ул. Казан һәм башкалар дип сөйләшергә кирәк. Беттеме? Бетте, Салават абый. Салават абый, сиңа бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Так, бер меңгә менгән ашап алыйкмы? Ашап алыйкмы? Биреп калдыра миңа бер 2 сум акча, мин сиңа төшкәч бирәм. Сумкада. Мин ашата ич. Солта, сиңа бирәм. Менә моны снимать надо. Менә нәрсә төшерергә кирәк сезгә. Юк, юк, төшергән өчен. Бу. Менә Салават абый безгә ашарга акча бирде. Салават абый, рәхмәт. Рәхмәт. Салават абыйның акчасы. Шулай итеп, бүгенге э, Кремльдә узган татар җыры э, концерты шаугыр килеп, ахырына якынлашып бара. 5 ел юбилей белән беренчедән чын йөрәктән тәбрик итәм. Чөнки чыннан да Мәскәүдә 5 ел татар җыры э, гөрләп бара. Бүгенге юбилей чыннан да Кремльдә булды. Мин дә үземнең шушы тапшыруны алып бару бәхетенә ирештем. Мин дә бәхетле кеше дип саныйм үземне. Шуңа күрә киләсе очрашулар кадәр сау булыгыз.